Матур шебелер. Ничек Рушан кебек шәп егетне эләктердегез? Инде менә хәзер икенче фирманы ачырга җыенабыз, Аллаһка шөкер. Әнә директорны төшегез, директорым да не командуйте. Ай һавасы, мондый саф һава авылда гына була аладыр. Сәлам дуслар! Мин авылда калам тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген без Кайбыш районының Кошман авылында. Көтә мине Кайбыш урманы, көтә мине Кайбыш яклары. Кошман авылы шишмәләргә дә бай икән. Биредә менә шушындый матур 7 төзекләндерелгән шишмә ага. Ах, тәмле. Исәнмесез? Рушан, бу сезнең карамактагы хуҗалык индеме? Үзегез әйтмешли ранчо. Мен менә ранчо дип әйтәм, ранчо матур итеп шулай тырышабыз инде монда ранчо оештырырга ала бирсә. Монда безнең матур итеп арба куелган, безнең клиентларны каршы ала. Бакчаны хәчыгартып менә монда артка. Монда безнең кишер, суган, кыяр, помидор бөтен бер мәхәм монда үстерәбез. Монда безнең җире дә әйбәт, уңайлы да, эшләргә дә уңайлы. Шуңа күрә һәм үзебез бакчада монда, фермада монда. Рушан Дине, менә авылда калган яшьләр ул бүгенге көндә шактый сирәк күренеш. Кошманда монда яшьләр күп дип беләм. Кошманда безнең Аллаһка шөкер, Кошманда безнең яшьләр күп. Шуңа күрә безгә ничектер күңелле дә. Минем фикер буенча барбер авылда үскәчтен, ничектер миңа авылда яшәү комфортныйрак. Шуңа күрә гаилә белән, тем более авылда яшәү комфортныйрак, чөнки монда гаилә белән гаиләгә дә, балаларга да монда иркенрәк. Шул мәсәлән теге балаларга укырга йөрү булсын, или садикка йөрү булсын, или вообще үзеңнең теге шулай кечкенә хуҗалыгында барбер иркенрәк бит инде авылда балалар белән. Дине, әйтегез әле сер итеп кенә ничек Рушан кебек шәп егетне эләктердегез? Инде танышканда әле мәктәпне генә бетергән идем мин, 18 яшьлек кыз идем. Шулай авыл клубында кич чыккачтын. Шулай танышып киткән идек инде. Мин Казанда укый башлагачтын, 1нче курста укыганда без тора торган йортның каршы урамын, шул урамның каршы ягында ул да тора булып чыкты инде. Ул да укып йөридер инде Казанда. Шул вакыт ничектер аралашып, шунда очрашып, якыннанрак танышып киттек дип әйтәм соң инде. Ул чакта ук менә Рушанның шундый уңган булганлыгы сизелә идеме? İşte шундый тыйымлау бар иде. Менә бу кешегә мин ышана алам дигән. Ә хәзер без шушы якларга хас бик тәмле ризык әзерләячәкбез. Резида апа безгә шушы ризыкны әзерләү серләрен ачачак. Бүген без тау ягына гына хас булган менә юканы пешерәбез инде. Юка безнең якларга да менә бик затлы ризыклардан санала. Пештә пешә, ялкында пешә бу ризык. Салабыз бер литр. Чүпрә салабыз. Йомырка салабыз. Bir аш кашыгы туз салабыз һәм 2 аш кашыгы песок. Менә хәзер камырны әзерлибез. 1,5 сәгатьтән камыр кабара да, ялкында пешә. Барысы шушы 1 литрдан камырны әзерләү өчен 1,5 сәгать вакыт кирәк. Һәм 1 стакан сыйык май. Пешерүне киленгә тапшырмадыгыз инде сез, әйме? Әле минем әни пешерде моны. Башта инде әни пешерде. Әни пешергәндә без инде бергәләп пешерә башладык, аннан соң килен минем белән пешерә минем белән. Алга таба инде Алла бирсә, ул да шулай үзе генә дә бу ризыкны пешерер. Ләкин ялкында пешерү бик җиңел теге әйбер түгел инде ул. Үз осталыгызны тапшырасыз инде киленгә. Алла бирсә. Хәзер күп ятларда пеш юк бит инде. Пешне бетерделәр, заманчалаштырып. Ләкин иләргә газ кергән булса да, без пешне китмәдек әле. Авылыбыз зур, матур, шушы
Кайбыш районының Кышман авылында тудым. Шушында 8 еллык мәктәпне бетердем һәм район мәктәбенә җиреп урта белем алып, 87 елда Казан дәүләт педагогия институтына укырга кирдем. Һәм 90 елда тормыш иптәшем Рөстәм белән тормыш кырып җибәрдек шушы авылда. Һәм бер кыз алып кайттык. Улым Рушан, кызым Селине. Улым минем белән калды инде. Төп йортта. Төп йортта хуҗа булып, һәм ул үзенең әтисенең эшен дәвам итә. Кайбыш районына кайткач, мин мәшгульлек, Кайбыш районы мәшгульлек үзәгендә эшләгән идем, специалист булып. Шуннан декрет ялына киттем инде. Беренче улымны, Сәйит улымны алып кайттык. Аннары соң инде бераз тагын эшләгәч, Зәйнәп. Аннары соң инде миңа эшкә чыгарга туры килмәде. Сәгыйть улыбызны да алып кайттык. Все по плану. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Куль аузу бираббин нас, маликин нас, илахин нас, мин шерри васвасил ханнас, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Амин. Рушан, авылда эш юк дигән кешеләргә сезнең җавабыгыз нинди? Юнәлештәр күп эшләргә. Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә сорасаң, Аллаһ Тәгалә эшен чыгара. Чәчүлек җирләрегез дә бар дип беләм. Чәчүлек җирләр бunda безнең яраграк, где-то 15 километр моннан. Яраклыкtanсы бүтән яктарак. Безнең менә бу ферма, бакча, менә бу безнең үзебезнең как раз и артында, менә монда безнең без монда җәяү чыгып җирибез. И менә монда безнең 2 гектар. Бу безнең монда именно менә шул кышчылык фермасы эшен инде. Бакча, кышчылык фермасы. Кышчылык белән кайчан шөгыльләнә башладыгыз? Без 17 елда шөгыльләнә башлаган идек кышчылык белән. Иң беренче инде шул абзарны ремонтлап, то есть полностью аны кышчылык өчен ясап, ремонтлап, без башлаган идек 500 баштан. Ул вакытта инде әле безнең өчен 500 дә күп, анда һәрбер тегенегә куанып, анда унлап киттеләр, 50-лап киттеләр, дип теге вакытта инде безнең өчен ул зур объем инде 500. Инде планнарда шундыйрак, инде уйлыйсың бит, менә хәзер абзарны эшләп куям да, менә шунда бер партия 500 шулай ел дәвамында шөгыльләнәбез дип. Анда инде эшли башлаганда теге күләме әз булу безгә бер каранда яхшы, бөтен ошибкаларны, бөтен теге ниләрне шунда отработать, технологияларны өйрәнеп, нитеп. Хаталана үзегез өйрәндегез инде. Аны бит инде хаталанганны бик чыгармыйсың, кешегә бу инде үзең өчен теге. Ул бит инде опыт җыганда була, технологиясын өйрәнергә кирәк, бар укырга кирәк. Аның ашат тәртибе буенча температура, влажность, анарасын авырулар буенча өйрәнергә кирәк. 19 елны менә программа кирип 5000 башка фирма төзергә булдык. Аны инде менә 20 ел. Индидер грант алдыгыз инде сез. Начинающий фермер проектына кирип без грант алдык. Миллион ярып, безгә зур поддержка булды. Шулай үзебезнең ниләрне кулланып без менә йөреп чыктык төзелешне. 20 елда аны официально башладык эшне. Эшли башладык 20 елда. Инде хәзер безнең 20, 21, 22, 23 сезон, 24 сезон 23 елда була. Аллаһка шөкер. Инде менә хәзер икенче фирманы ачырга җыенабыз. Аллаһка шөкер. Инде төзелеш эшләре бетте. Менә тиздән технический открытие булды инде. Шибиләрне уже җибәрдек. Менә карарбыз. Менә тиздән шушы көннәрдә официально тоже открытие ясыйбыз. Алла бирсә, инде безнең менә 2 фирма. Барлыгы ничә баш инде бүген? Бүген көнгә 8000 чамасы. Менә монда безнең инде зона отдыха дип әйтик инде. Улыгызның авылда калуына иң сөенгәне сездер инде. Ничектер шулай армия хезмәтеннән кайткачтым да ул авылда каласын әйтте инде. Авылда да шәһәрдән ким түгел бит. Бөтен мөмкинлекләр бар. Менә шулай ук шәһәргә барып җиргә дә кыен түгел. Татарның кунакчылыгын, тәмле ашларын беләбез без гомергә. Әбиләрдән, бабайлардан, еллардан елга килеп җиткән бүгенге көнгә. Татар ашлары йортына килсә
килсәң әгәр син, ел йотарлык ризыклардан авыз итәрсең. Өлеш бәлеш гөбәдия талкыш кәләвә, авыз итәрсең бик тәмләп килсәң әгәр дә. Бәйрәм җыен туган көннәр төрле туйларда, беләбез без гомергә. Затлы ризык һәм томнарны элек-электән чыгарганнар табан түренә. Татар ашлары йортына килсәң әгәр син, ел йотарлык ризыклардан авыз итәрсең. Менә бусы безнең беренче фирма инде. Без моны 19 елда төзегән идек. Быел 4-нче сезон менә эшләп киләбез. Хәзерге вакытта монда безнең несушкалар Ломан Браун һәм инде менә аларның һәр сезон безнең башланды сату. Аннары сон инде без икенче партия тоже монда утытабыз бройлер тавыклар ала бирсәм. Икенче фирмада безнең хәзерге вакытта инде бройлер тавыклар үсеп киләләр. Рост 308 породасы. Фермерлыгыгыз кайчан кирим бирә башлады? Ну, карагыз, безнең бит инде ул кирим инде ул беренче елны ук бирә, выручка дип әйтик инде. Монда менә шундый бер момент бар, әгәр дә мин бит инде үзем экономист бухгалтер булгач, үзем өчен барлык исәплим. Әгәр дә без менә бу фирманы инде үзебезнең средстваларына төзегән булсак, безгә моны окупать итү өчен 5 ел кирәк булыр иде. Әле бу иң яхшы эшләгән чиракта, 5 ел кирәк булыр иде. Но грантның менә шушы плюс ягы бар, то что без уже беренче елны ук по нулям чыга алабыз. Менә минем чакта шулай инде мәсәлән. То есть беренче елны уже без Аллаһ рәхмәте белән по нулям чыктык. Менә бу безнең генеральный директор КФХ Сайранов, бик каты строгий, бик каты таләпчән. Менә контрольләп йөри ул безнең фирманы. Әнә шуңа күрә киреп китте инде. Нигә? Шуңа күрә әгәр дә сүгеп батса, нимәгез яма, гаҗәпләнмәгез. Яра улым, все нормально. Нормально все, нормально. Тәртип монда, тәртип улым. Ярый. Тегендә урамга чыгабыз, ки. Рушан менә әйтегез әле, фермер кешенең эш көне ничәдә башлана? Ну, менә монда төрлечә инде. Әгәр безнең сезон вакытында менә без кичкенә эшеп йөри алгачтан, гадәттә мин 2 сәгать саен да чыгып йөрим инде. Потому что ансыз булмый. Миңа карарга кирәк постоянно температураны, влажностьны. И бар обстановканы карап, мин тем более постоянно пешкә ягып торам. Аларны безнең монда теплый пол җылытыр өчен 2 сәгать саен чыгып йөрим. Димәк, барысында үз кешегез белән башкарып чыгасыз, әйме? Ярдәмчеләрегез юкмы? Үзебезнең гаилә белән эшлибез күбесенчә. Ярдәмгә кирәк булганда җәлеп итәбез кешеләрне. Шул кайсы бер эшкә полностью җәлеп итәбез инде, теге аренда кебек теге, нигә? Техника или кайсы спецтехника кирәк булса, индидер эшләр кирәк булса, фирма тирәсендә то шулай по необходимости җәлеп итәбез. Әгәр дә мәсәлән үзебез җитешмәгән вакыт булса, әгәр дә кайсы бер эшләрне менә чист тарту, кыру чыгару эшләренә, дезинфекция эшләренә без менә ветеринария белән эшлибез. Менә безнең икенче фирма скоро безнең открытие, техническое открытие булды, ничәләрне утырттык. Аллаһ шөкер. То шундый фирма-близнец, шундый размерда, просто стенаның материаллары керамблыктан. Бүтән чирәкчеләргә булдык бу юлы. Матур шебиләр. Булай шәһәр кызы булсам да ул күреп үскән кыз инде мин. Гүзәл нихәл булай күзне кисәм күзне. Булай хуш исләр бераз бар. Хуш исләр сезгә Казанга кадәр җитәләр. Авылда икәнең сизелеп тора монда килгәч. Зәйнәп, безнең белән китәсеңме шәһәргә, алып китәм? Юкмы ни?